Hayırlı gün, isəmsiz muhterem kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz bilim cevherleri dünya kulem internet proyektler belgesine bağışlanan matbuat konferensiyasına jıyıldık. Bizning spikerler bilen tanıştırayım. Rail Gataulin, Tatnetni Östürü Fondu'nun başkarma direktörü, bilim cevherleri belgesinin uyuşturu komiteti reisi, Rüstem Hayrulin, Vkontakte sosyal şilterin Tatar tiline tercüme etüşler Türkümü koordinatörü, programmışı, hem Ferhat Fathullin, Tatarşa Wikipedia volontörü, tercümeşi, Россия Wikimedia volontörler chapterı, hem Xalqara Tatar tilli Wikimediaçılar user türkümü ağzası. Hayırlı gün, isəmsiz hürmetli qonaqlar. Bilim cevherleri ulunda tradisyon beygi, hem onun bıyılgısı nerseden ayrıldı. Rail, rahmet eylesin. Анын быйылгысы ушундай 2 соннан тура, 1,0 соннарынан 10-нчы юбилей. Беге мындайында биз бик нык әзерләнергә тырыштык. Бик күп үзгәрешләр кичерде шушы 10 ел дәвамында конкурс. Без аны 2010 елда башлап җибәргән идек. Әле бер 20-30 кеше, 20-30 сайт кына катнашкан иде. Аның җиңүчеләрен без 2нче татар гимназиясендә үткәрдек. Безнең Камер апа үзенең гимназиясендә кабул итте. Бик матур, бик тантаналы итеп үткәргә тырыштык, башлап җибәрдек. Менә 20-30 сайттан хәзер 100ләгән проект катнаша. Инде соңгы 2 елда монысында да 120дән артык гариза килде. Әмма ләкин бу бәйге дөнья күләм, шуңа күрә без инде тырышабыз аның дәрәҗәсен сакларга. Аның нигезләмәсе бар. Нигезләмәгә туры килә икән. Әгәр дә сайт татар телендә яисә татар телендә файдалы контенты булган берничә телдә эшләп килә икән, ул вакытта без әлеге сайтны конкурста катнашырга кабул итәбез. Сайтның бәйгенең үзенең адресы бар, үз сайты konkurs.bilim.ru дип атала. Шушы адрес буенча кирип, һәркем яисә билим җәүһәрләре дип эзләп, шушы конкурсның сайтына эләгә ала. Җәүһәр дигән сүз инде үзенә күрә бер фильтрда инде ул татар дөньясы өчен 6 хәрефтән торган сүздә 5 хәреф татар хәрефе. Шуңа күрә билим җәүһәрләре дип җыя белү мәгънә ул бераз шиклидер дә. Чөнки безнең әле кайберәүләребез кызганычка каршы татар хәрефләрен урнаштырмаган, клавиатуралары юк һәм башкалары. Әмма ләкин кем татар дөньясы белән яши, кем аның үзенең милләтен, телен, мәдәниятен һәм башка ихтирам итә, аның инде күптәннән татар клавиатурасы бар. Алар бу бәйге белән таныш, Татар Информда таныш, Татар Информда безнең танышкан иде, бик күп газета, журналлар, шулай ук сайтлары катнаштылар. Менә бу елда катнашучылар бар, Шәһри Казан, Ялкын, Көмеш Кыңгырау һәм башка шундай газета, журналларның сайтлары быелгы безнең бәйгебездә катнаштылар. Номинациялар турында ишетәсе килә, быел яңа номинация да бар дип беләбез. Безнең номинацияларга әйтеп килик. Безнең иң беренче чиратта инде ул мәгариф темалары, мәдәният темалары белән башланган иде. Укучылар мәктәпкә кадәр мәктәп укучылары һәм югары уку йортлары арасында без аерым конкурс ясый идек. Әмма дә ләкин инде татар интернетында, интернет технологияләрдә үзгәрә бара, дөнья үзгәрә бара. Шуңа күрә без номинацияларны үзгәртә бардык. Безнең 4-5 ел элек эшләп китте, яхшы гынамы, начармы, әмма ләкин уртача дип саныйм. .татар доменында сайтлар алырга мөмкин. Безнең бер номинация .татар доменында иң популяр интернет проектны ачыклый. Менә безнең быел байгыш.татар, айгөл.татар, potter.татар һәм batulла.татар дигән 4 сайт катнашты. Безнең әле татар доменында эшләүче сайтлар күп. Менә Татаринформ.татар шулай катнашкан иде үз вакытында шушы номинациядә. Икенче номинация ул безнең хәзер шулай бик актуаль. Вконтакте социаль шелтәрендә иң файдалы популяр татар төркеме. Монда безнең 15 катнашучы булды. Гаилә, милли тәрбия һәм сәламәт яшәү рәвеше өлкәләрендә иң файдалы популяр проект. Анда катнашучылар шулай шактый. Инстаграмда иң файдалы һәм популяр татар аккаунты дигәне монысы инде иң популяр номинациядә булды. Монда 25 катнашучы иде безнең. Сайтка кергәч, konкурс.bilim.ru сайтына кергәч, катнашучылар бүлегендә һәрбер сайтка, һәрбер катнашучының битенә күчерергә һәм аның белән танышырга мөмкин.
Безнең өстәп киттек быел иң файдалы һәм популяр татарча мобиль кушымта. Инде ноутбуктан гына түгел, безнең күп кешеләр хәзер телефонга күчә баралар, кемнәрнең компьютеры, ноутбук булмаган кешеләр бар, әмма дә ләкин телефон, смартфон булмаган кешеләр һәр кими бара. Шуңа күрә татар телендә мобиль кушымталарның булуы ул безнең хәзерге заман өчен бик кирәк, һәм инде киләсе елларда безнең бу номинациядә татарча кушымталар арта бары дип саныйм. Монда безнең быел 3 катнашучы булды. Мәгариф һәм фән өлкәләрендә дип без гомумиләштердек. 3 номинация иде, 3 номинацияны бергә җыйдык. Безнең шулай монда 20-гә якын, 20-дән артык икән 22 сайт катнашты. Мәдәният һәм туризм өлкәсендә безнең номинация бар. Безнең бар сәясәт, эшмәкәрлек өлкәсендә монда инде татар теленең кулланылышы мәгарифтә, мәдәнияттә гына түгел, гомумән булуын телибез. Шуңа күрә инде безнең нинди компаниялар бар, нинди оешмалар бар, аларның рәсми сайтларының да Татарстандамы, аннан читтә эшләүчеме, аларның да сайтлары татар телендә эшләвен телибез. Әгәр дә инде мондый мөмкинлекләр бар, кешегә предприятиеларга, оешмаларга бу бонус кына, аларның клиентлары саны артачак кына. Кемнәр моны аңлады? Моны инде Яндекс аңлады, бит. Моны МТСлар аңлады. Алар татарча реклама, татарча сайтларын максимально булдырырга тырыштылар һәм Татарстанны күбрәк яулап алдылар. Кемнәр шикләнеп кенә бер телдә генә эшләп килә, аларның клиентлары саны әлегә ким булырга мөмкин. Татар телендә үзенең тагын бер аккаунтын булдырылма, яисә татар телендә сайтның бер өлеше эшләп китүме, бу компанияларга тагын өстәмә керем кертер иде. Без инде киләсе елларда катнашучыларга шушы конкурста катнашу өчен генә булса да, һәм гомумән клиентлар санын арттыру өчен татар телендә дә эшләп китүләрен тәкъдим итәр идек. Безнең Татарстан Республикасыннан читтә яшәүче татарлар бар. Моның өчен махсус номинация булдырылган. Монда безнең төрле елларда Америкадан, Франциядән катнашучылар булды. Үзбәкстаннан катнаштылар. Шулай безнең төрле төбәкләрдән, Самарадан безнең бер ел беренче урын алган иде. Һәм инде яңа номинация ул татарча Википедияны үстерүдә иң зур өлеш керткән Википедия дип атала. Монда сайтлар түгел, менә бер проект бар, Википедия, аның татарча өлеше, татарча Википедия бар. Әле моннан тыш Википедияның әле тагын башка проектлары бар, аның турында Фәрхәт әйтер, аны Викимедия һәм башкалары. Һәм менә Википедияның татар телендә үсешен тәэмин иткән, моңа мәкаләләрне әзерләгән һәм сыйфатлы мәкаләләр әзерләгән Википедиячеләрне дә без ничек тә булса бергә мотивацияләргә булдык. Һәм инде зур рәхмәт әйтәс килә Фәрхәткә. Ул менә бу эшне оештырып, игълан итеп, монда бик күп мәктәпләр дә, укучылар да катнашты, бик күп кеше катнашты. Һәм ул һәр ай саен аның нәтиҗәләрен хәбәр итеп биреп барды. Шуның нәтиҗәсендә безнең инде гомуми нәтиҗәне чыгаруы бик җиңел булды. Аның системасы инде бар, бөтенесе булдырылган. Менә безнең шушындай номинациялар быелгы конкурста. Рәхмәт, менә хәзер инде сорауны Фәрхәткә бирәсе килә. Менә бу Википедия номинациясе бик кызыклы чыннан да, чөнки анда волонтерлар эшлиләр, бернинди финанс түләү алмыйча, хезмәт хакы алмыйча, алар чын күңелдән татар халкына шушындай файдалы эш эшлиләр. Менә бу номинация турында Фәрхәт мөмкин булса тулырак, ул кешеләр кем? Без аларны исемләп беләсебез килә. Ничәү алар бүгенге көндә? Мөмкин кадәр тулырак, ярыймы? Исәнмесез. Бу хезмәттәшлек Раил әфәнде белән берничә тапкыр Татарстан Яңа гасырда очрашудан туып чыкты. Әйдәгез бергәләп проект ясыйбыз. Чөнки Викимедия хәрәкәтенең, менә халыкара волонтерлар хәрәкәтенең миссиясе менә шулай яңгырый. Күз алдыгызга һәрбер кеше бар булган гыйлемгә ирекле килеш ирешә алган бер дөньяны китерегез. Гамәлләребез нәкъ шуңа юнәлгән. Һәм дә без бар планетаның бар телләрендә менә бу контентны тутырырга тырышабыз. Һәрбер илдә, әлбәттә, Википедия ул безнең 20ләптән артык проекттан иң танышы булып тора. Һәм дә аның өчен менә бу беренче хезмәттәшлекне Раил әфәнде белән нәкъ Википедиядан, татарча Википедиядан башларга булдык. Татарча Википедиясы бүгенге көндә татар телле интернетында 4-5 урында торып тора.
Гадәттә ул Сөембикә журналы белән әйтик, һәр көнлек популярлыгы буенча ярыша. Ләкин безне күбесенчә әйтик, күбрәк Россия тышындагы татарлар укый. Россия эчендәге татарларның, укучыларның өлеше бәлки бер 30-40% гынадыр. Һәм дә бу чара вакытында безнең ай сайын диярлек бәйге критерийларына туры килгән 74 кеше катнашты. Аларны 2 номинациягә бүлдек. Берәүләр тәҗрибәле катнашучылар, алар инде әйтик ел сайын катнашалар һәм яңа теркәлгәннәре 2019 елда теркәлеп, үз хисап язмасын теркәп Викимедиа галәмендә яса башлады. Менә Раил әфәнде тәкъдиме буенча финалга без 10 кешене чыгарабыз. 5-әр тәҗрибәлеләрдән һәм яңа теркәлгәннәрдән. Аларның күбесенең әйтик исем-шәрифләрен беләм. Кайберәүләр финалистлардан, кайберәүләрнең хәтта кайсы шәһәрләрдән булуларын беләм. Ләкин бөтенләй белмәгәннәре дә бар. Сезгә бәлки кызык була алачак, бездә Википедияның шикләре юк, һәм дә татар телле Википедиягә кереп, Польшада үз туган шәһәре турында, аның трамвай линиялары турында татар телендә язучылар бар. Яки Мексикада үз туган авылын халыкара дәрәҗәдә популярлаштыру өчен татар башка телләр белән бер рәттән татар телле бүлегенә кереп, анда да ничектер сүзлекләр ярдәмендә тәрҗемә итеп язып барган кешеләр кергән иде. Киләчәктә әлбәттә безнең Раил әфәнде алып барган башка бәйгеләр шикләрендә безнең Вики Язык проектыбыз бар, Вики сүзлек, Вики китап һәм дә күп телле Вики хәбәрләр һәм Вики хана бүлегендә татар телле бүлекләр эшли. Без анарга әле җитешеп бармадык. Ләкин менә планнарыбыз ауда. Исемнәрен укырга кирәк булса, әйтәм, кайдан яңа теркәлгәннәре килә алганын да билгели алам. Кирәк. Фәрхат әйтеп китте, алар кайдан, нинди оешмалардан, кайдан, ниндирәк кешеләр, кайсы шәһәрләрдән, ул кызык дип уйлыйм журналистлар өчен. Яхшы, тәҗрибәлеләрдән беренче бишлек безнең шулай күренә. Әмир исемле кулланучы, ул Әмир бабай дип инде атыйбыз, ул Чаллыдан, Абдулла Хамидуллин ул Казаннан, Марат Госманов ул да Казан. Дамир исемле катнашучы каян икәнен белмим. Аккайрык исемлесе бусы да ягышмасам бабай, Чаллыныкы. Яңа теркәлгәннәре исә булар инде безнең ел дәвамындагы чараларда катнашып, танышып, ниндидер өлеш кертә башлаганнары. Беренче менә минем исемлектә 4 алар Сәләт Вики мәктәбе эшчәнлеге аркылы инде безнең бу язгы сессия дәвамында халыкара Вики яз бәйгесендә катнашып, безнең критерийларга да туры килгән күләмдә тудырган Шайдуллин Айсылу, Гатина Дина, Шарафуддинова Разилә һәм Хакимзянова Сирена, һәм дә менә татар 4.0 бәйгесе шикләрендә танышып, һаман да язып торган Яшел Үзән 10-нчы гимназиясының укытучысы Лилия Замалиева. Мин әле исемлекне тыңлагач уйлап та куйдым. Алар татар халкына файдалы эш эшләп кенә калмыйлар, әле алар исемнәрен дә ачмыйлар икән. Хәтта бу эшләрне кем эшләгәнен дә без белә алмыйбыз. Әллә белә алабызмы? Әгәр дә менә журналистлар һәрберсе турында язабыз, аларны күрсәтәсебез килә дип, герой ясыйсыбыз килә дисәләр, кемгә мөрәҗәгать итәргә? Яңа теркәлгәннәре арасында минем исемдәш бер егет бар, хәтта минем исемем нәкъ минем исем язылган шанын хисап язмаса кем икәнне аны белә алмыйсың. Һәм дә Википедиядә, Викимедиа галәмендә анда бөтенләй теркәлмичә IP адрес буенча гына кирип үзгәртеп була. Кемгә мөрәҗәгать итәргә? Үзләре теләмәсәләр, без аларга хәтта сертификатларын, бүләкләрен дә бирә алмыйбыз, таба алмыйбыз. Аны фәкать әйтик, нинди булса
начар гамәл кылсалар, Америка Кушма Штатлары мәхкәмә системасы аркылы без Викимедия халыкара фонды, менә шул Татнетны үстерү фонды кебек оешман безнең халыкара дәрәҗәдә мәҗбүр итә алабыз. Әйтик, безнең ФСБ аркылы, әйтик, мәхкәмә аркылы сорап кына. Башкача безнең аны ачу хокукыбыз юк. Һәм дә Викимедия фондының башкача аны игълан итүдә хокукы юк. Асу, әйдә без инде өмет итик, алар бөтенесе дә 10 кеше дә тантана килерләр, без аны күребез, сәхнәдә бүләкләрбез, барысы журналистлар аларны күреп, алардан интервью алырлар дип ышанып калыйк. Тантана кайчан, кайсы көнне була? Тантана әлегә 15 ноябрьгә дип планлаштырылган, әмма менә безнең Татар интернетын үстерү фондының попечительләр советы җыелышы бар. Без мондый карарларны шушы җыелышта кабул итәбез. Ул 1 ноябрь көнне үтәчәк. Шуңа күрә 1 ноябрь көнне мин инде төгәл көнен, вакытын, сәгатен билгеләячәкмен һәм инде таратма рассылка китәчәк бөтен катнашучыларга, финалистларга. Безнең әлеге бәйгенең тантанасы тагын бер зур күләмле проект белән берлектә оештырылачак, ул әдәби марафонның финалистларын. Без инде менә шу 100дәгән кешене 1000 кешелек залда меңләгән кешенең алкышлары астында дип әйтим, аны котлыйсы килә зур сәхнәдә күп кеше алдында. Шуңа күрә безнең ике бәйгене бергә таштырасы булгачтан төгәл датасын 1 ноябрьдә әйтербез һәм инде Татар информада хәбәр итербез дип ышанам. Рәхмәт, әйе, мөмкин, Фәрхәт. Мин бу форсаттан файдаланып Раил әфәндегә рәхмәт әйтәсем килә. Белем җәүһәрләре, әйтик, Викимедияны үз канаты астына алып, безгә үз галәме бездә дә зур адымнар атларга мөмкинлек бирде. Без менә бу татар тел инициативадан әйтик, үрнәк алып, аны башта бөтен Россия халыклары телләренә җәелдердек. Хәзер һәм дә 3нче адым буларак аны инде Россиядә киң таралган телләргә дә, әйтик, Россиядә теге җан исәп саннары буенча 30 меңдән артык кеше сөйли икән бер телдә. Бу телне дә кертә башладык һәм Викимедия галәме эчендә менә белем җәүһәрләре башлаган шундый зур проект яши бирә. Фәрхәт, сорау бар сиңа, безнең бүләкләү тантанасына кемнәр килә, чакырылу Википедиядан киләләрме? Без Викимедия Россия волонтерлар исеменнән безнең оешмабыз Викимедия.ру дип атала, табышсыз оешмабыз. Безнең директор һәм башкарма директорны чакырдым. Кайсысы булдыра ала, берсе Питерлы, икенчесе Мәскәүле. Егетләр икесе дә үз вакытында безнең федераль дәрәҗәдә кануннарга кирәкле үзгәрешләр кертә алган егетләр. Алла бирсә була. Владимир Медейко исеме һәм Станислав Козловский. Берсесе МГУ профессоры. Ой, яхшымсам, доцент бугай әле. Профессор түгел. Рәхмәт. Һәм инде менә бу бәйгегә килгән эшләрнең сыйфат дәрәҗәсе һәм бу сыйфатның динамикасы үсәме ул, әллә төшәме, менә шул хакта сөйләшеп алыйк. Чөнки бу бит инде яхшыртуга таба булырга тиеш ул бәйге, шулаймы? Шуңа күрә Рөстәм, сорау сезгә булыр. Сез жюри әгъзасы буларак бу эшләрне, бу елгы хезмәтләрне ничек бәяләр идегез? Исәнмесез. Мин сайтларны күбрәк тискәрәк санарга тырышачакмын. Алар киләчәктә яхшырак сыйфатларга итеп эшли башласыннар өчен файдалы булыр дип саныйм. Күпчелек сайт конкурста катнашкан, алар төрле конструкторларда ясалган булып чыкты. Окос, Wix, Jimdo кебек конструкторлар. Һәм аларның төп проблемалары булып реклама санала. Аларның кайберсен ябып булмый һәм мондый сайтка киләчәктә яңадан кайтасы килү теләге бетә. Бу кулланучыларны сайттан читләштерә. Һәм шулай ук укытучы кешеләрнең сайтларында, мәсәлән, ставки на спорт кебек бер рекламалау бөтенләй килешми. Шулай ук әлеге конструкторларда сайтны ясаучылар булган дип ясаган кебек кенә тиз ашык-пошык дип әйтик инде.
эшләнгән кебек күренә кайберләре. Чөнки шулар дизайнда кулланалар, бик күп төсләр кулланалар. Бу бердәм матур күренеш түгел. Аннан соң кайбер әзер шаблоннарда татар хәрефләре башка хәрефләрдән аерылып тора һәм бу шулай ук килешеп бетми. Ләкин әле конструкторлар арасыннан мин Jimdo-ны аерым әйтеп үтәргә телим. Шәхсән миңа андагы сайтларның дәрәҗәсе ошады. Анда сыйфатлырак шаблоннар кулланылган кебек күренде. Тагын кайбер кешеләр, кайбер укытучылар конкурска җибәргәннәр NS портал социаль челтәрендәге үзләренең сәхифәләрен. Бу сәхифәләрне мин сайт дип бөтенләй атай алмыйм. Бу мәсәлән ВКонтактедәге безнең үзебезнең шәхси сәхифә кебек аерым бит кенә. Шуңа күрә киләчәктә алар яхшырак, сыйфатлырак конструкторлар ярдәмендә сайтларны эшләрләр дип өметләнеп калам. Ләкин конструкторлар ул башлангыч дәрәҗәдәге система булса, профессионалрак системалар, движоклар кулланып эшләнгән сайтларда булды. Кайбер берничә сайт WordPress-та эшләнгән, аларның сыйфаты бик яхшы дип саныйм. Һәм сайтларны бәяләгәндә интерактивлык дигән пункт бар. Монсы Раил әфәнде сезгә әйтеп үтәсем килә. Анда форум, чат, кунак китабы кебек бүлекләр булуны бәяләйбез. Анда аралашалармы, юкмы? Шәхсән минемчә, бу функциональлек сайтларга инде кирәкми, чөнки аралашу функцияләре социаль челтәрләргә күчеп бетте. Шуңа күрә, әгәр сайтларда яңалыклар арасында фикер калдыру мөмкинлеге булса, авторлар белән элемтәгә керү мөмкинлеге булса, шул җитә дип саныйм. Һәм бардык шуларны да бәяләргә кирәктер. Булды, рәхмәт. Безнең бер жюри әгъзалары шактый булды. Менә Рөстәм инде техник яктан, ул программист буларак бөтенләй бердән әйтте, чынлап та интерактивлык. Чыннан да интерактивлык җитеп бетмәй. Күп очракларда безнең кайбер кешеләр бар, шушы конкурс өчен генә, катнашу өчен генә ясалган сайтлар дип. Әмма дә ләкин мин инде 10 еллар шулай ук юный программист дигән конкурста Мәгариф министрлыгы үткәргәндә жюри әгъзасы булып эшлим, күреп торам бөтен динамиканы. Һәм шушы уңайдан безнең конкурста бер үзенчәлеге, әгәр сайт беренче урын ала икән һәм беренче урын алган вакыттан алып 3 ел дәвамында үзенең дәрәҗәсен саклый һәм үсәнлыгы икән, кулланучылары саны арта һәм башка яктан сыйфаты арта, дизайны яхшыра, технология яктан арта икән, ул вакытта без инде аларга җанын чакырып гран-при тапшырабыз. Менә моннан 3 ел элек шулай 6-7 беренче урын алучы бар иде. Алар арасында Татар-информ да бар иде. Татар-информның да быел гран-при алу ихтималы бар. Аламы юкмы, анысын инде без менә бөтен кемнәрнең, җиңүчеләрнең беренче, икенче, өченче урыннарны без тантана вакытында гына әйтәбез. Минем бер соравым бар. Менә сез шундый кызыктырып сөйлисез. Кайбер кешеләрнең бәлки хәтта сайт ачасы килеп киткәндер. Сез татар сайтлары мәктәбеме, татар сайтларын ясау мәктәбеме оештырырга андый ниятегез юкмы? Чөнки бик көчле программачылар бар татарлар, менә өчесе монда утыра, тагын баралар. Сездән нинди дәресләр алыр идек, мәсәлән? Шәхсән мин дә алыр идем, башкалар да алыр иде дип уйлыйм. Менә шушы 15 ел дәвамында минем яңа бик күп шактый укытучылар киләләр, укучылар киләләр. Алар белән без индивидуаль шөгыльләнәбез. Менә булай группалап төркемләп эшләгән юк, кызганычка каршы әлегә. Кайбер компаниялар өчен ул теге бизнес буларак эшлидер инде, аның өчен хезмәт түләүле булырга тиеш дигән фикердә торам. Әмма дә ләкин менә шушы юнәлештә ник дип әле ачмаска мин риза ясарбыз. Рәхмәт киңәшегез өчен. Безнең яктан Википедиядә беренче яктан безнең менә Сәләт Вики мәктәбе проекты эшли. Анда балалар шул кыш көне, көз көне менә һәр сессиясе башлана, вәкилебез килде, Хабил Сахабиев. Яз көне, җәй көне балаларны танытабыз.
һәм дә башка партнерларыбыз да бар бу яктан. Хәзер Мәгариф министрлыгы белән уртак проект эшләп барабыз. Татнетны үстерү фонды белән дәвам итәбез. Һәм туризм өлкәсендә һәм университетлар белән КФУның ике институты кызыксынып китте. Мәдәният институты белән уртак проект булачак, Алла бирсә, менә бу ялгышмасам җомга көне тәкъдим итәм аларга мөмкинлекләрне. Һәм дә халыкара дәрәҗәдә без шундый трендларны күзәтеп торабыз. У халыкара дәрәҗәдә Россиядә да тиң күпләп елдан елга интернет трафик эре сайтларда тупланып бара. Ягъни кичкенә сайтларны тудыр сайтларга кала торган өлеше азайыдан азаеп бара. Ягъни менә зур Google'лар, Yahoo'лар, ВКонтакте'лар, Facebook'лар трафикның зур өлешен ашап бетерә. Һәм дә менә бу өчен барлыкны истә тотып, инде бар бу сайтларны ясаганда, аларны ничектер популярлаштыру якларын да карасыннар иделәр. Менә соңгы үткән атнада тәрҗемә итә торган конференциясында туризм буенча үтте Корстанда Россия күләмендә эшләгән турист агентлыгы нәрсәне әйтте. Сез Татарстанны visit.tatarstan.org яки .com аркылы танытырга тырышасыз икән. Туризмы кемме эзләү системасына кертә дә, һәм ул нинди булса зур сайтларга ләгә, я Facebook'ка, я шул Википедияга. Нәтиҗәдә сез үзегезнең сайтыгызны, контентыгызны, әйберләрегезне танытырга телисез икән, бу якларын уйлаган стратегияны да оештырырга тиешсез. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сорауларыгыз бармы? Әйе, Сөембикә журналы. Benim sıram Ferhatken, bu popülerlikte Sümbike jurnalından yarışacağımız dedi, bu yarışta kim oldu bana? Ул менә әлбәт ул үзгәреп тора. Гадәттә без сезне әзрәк кенә узып торабыз. Көн сайын керүчеләр саны буенча. Һәм дә безне әйткәнемчә бер Россия эченнән фақат бәлки 30% укыйдыр. Калганнары Россия тышында, Америка Кушма Штатлары, Европа, Азия илләреннән. Кытайлылар бөтен Википедияларны укып торалар, күзәтеп торалар. Үз илләрен эчендә ябык булса да, бик актив күзәтеп торалар, системаларын үзләренә күчереп торалар. Һәм, әлбәттә, туризм өлкәсендә инде булсын итальяннар, булсын африкалылар үз илләрен, мәдәниятләрен, мәдәни мирасын популярлаштырырга тырышалар икән, алар инде керәләр, һәрбер бүлектә эшлиләр. Рәхмәт. Ул татарча Википедияны читтән укып баручылар алар татар микән соң? Фәрхәт. 30%. Татар телле Википедиясында татар телендә генә языла. Ягъни ул бәлки милләт ягыннан булмаса да, кимендә татар телендә мәгълүмат эзли торган димәк сүз. Булсын Yahoo'ларда, Google'ларда, башка эзләгечләрдә. Димәк, ул аудитория бик зур булып чыга бит әле безнең. Мин күз алдына китерәм. Мисал өчен Сөембикә журналы трафигын күз алдына китерәм мин. Мисал өчен әйтеп китәм, мәсәлән, 2006 елда, моннан 13-14 ел элек нигез салынды белем ныктыруга, Латин Америкасында Белем дигән шәһәр бар. Менә мин иң беренче елларны, теге алдагы ярты елда, шул Белем дигәчтән иң беренче шушы шәһәрнең сайты чыга иде. Аннары гына Белем дигәч эзләгәчтән безнеке чыга башлады. Һәм инде эзләү системаларының үзләрендә технологияттан үзгәрде күбәйбер. Геотаргетинг һәм башкалары географиягыннан, әгәр дә сез Белем дигән сүзне Латин Америкасына эзләсәгез, шушы Латин Америкасының шәһәренең сайты чыгачак. Әгәр дә Татарстан эзләсәгез, безнең сайтка эләгәсез. Шуңа күрә эзләү системаларының камилләшүе дә безгә бу юнәлештә ярдәм итте дип саныйм. Рәхмәт. Тагын сорау, Лилия. Шәһри Казан. Менің сұрауым тоже Фархатқа. Рус тілі Википедияда
фактик хаталарда, орфографик хаталарда бик еш очрый. Татар теле текстларны тикшерү системасы бармы, берәр нинди карап барасызмы? Википедия волонтер үстерә торган проектлар. Волонтер ул инде менә җир шарыбызда 7 миллиард кеше бар. Һәрберсе я аноним рәвештә, я үзенең хисап язмасын теркәп, мәгълүматны кертә ала. Фактик хата бар икән, бу фактик хатаны һәрберәүе үзгәртә ала. Әйтик, спелчекерлар турында әйтәсез икән. Шундый системалар, әйтик, татарча һәм рус, хәтта инглиз телендә дә шундый спелчекерлар кулланылмый. Чөнки инглиз теле ул, әйтик, полицентрик тел, ягъни Америкада ул бер тел, Британиядә икенче, Австралиядә өченче, Индиядә, ЮАРда 4нче, 5нче. Аның өчен спелчекерлар кулланылмый. Аны фақат кеше генә үз күзе белән күреп, үзе үзгәртә ала. Фактик хатаны һәрберәүебез үзгәртә алабыз. Берәр фактның башкача икәнен дәлилләүче бер абруйлы чыганакка сылтама урнаштыру кирәк. Мәсәлән, менә сезнең басмаларыгыз абруйлы чыганак дип санала. Һәм дә менә сезнең басмаларыгызда, яки Татар-информ сайтында чыккан мәгълүматкә сылтап, бу фактик хатаны үзгәртеп була. Яки киресенчә, башка карашлар буенча менә бу чара менә шулай булды дип язып була. Әйтик, авыр очракларда. Рәхмәт, тагын сорау. Мөмкин. Исәнмесез, хәерле көн. Ләйсән, интернет-издание Казан Фест. Рәүлемәлүче соравым сезгә, ул хәтта ике берәү генә түгел. Беренчесе, һәрбер номинациядә җиңгән авторга яки бер группага нинди бүләк каралган? Һәм икенчесе, сезнең бу конкурсыгыз беренче ел гына түгел бит, инде беренче ел гына үткәрелми. Менә шушы җиңүдән соң, җиңү яулап алганнан соң, татар интернетында дөрестән дә тамыр җәеп калган проектлар, алар күпме, күз алдында булганнары бармы? Менә берничә ел элек җиңгәннәр арасында. Рәхмәт, бик яхшы сорау. Беренчедән, андай юкка чыккан сайтлар бары 4-5% дип саныйм. Бу чагыштырмача күп түгел. Чөнки хәзер вакытта шактый сайтлар, менә кешеләр ясыйлар сайтларын, аның бит доменын алырга кирәк, аның сервер алырга кирәк. Мәсәлән, домен өчен вакытында түләмисең икән, аның адресы югала, аны икенче кеше сатып алырга мөмкин, һәм бу адреста бөтенләй башка сайт урнашкан булырга мөмкин. Беренче урын алучыларның бары берсе генә шулай югалды. Менә 10 ел тамамында вакытында түләй алмыйча калды, ялгышып. Инде менә бәйләгән чагында, мисал өчен, быел 10нчы юбилейга бик күп сайтлар катнашты, һәм араларында менә дигән яхшы сайтлар бар. Алар кайчандыр 15нче, 16нчы елда ясап куйганнар, анда эчтәлеге дә яхшы, барысы да яхшы, искиткеч әйбәт галәмәт. Әмма соңгы 2-3 елда анда мәгълүмат, яңа мәгълүмат урнаштырылмаган диярлек, алып барылмаган диярлек. Без инде бу сайтларга балларны киметтек, чөнки соңгы вакытта аның динамика үсеше юк. Шуңа күрә, карале нинди яхшы сайт, ник шундый призы урын түгел икән дип аптырасагыз, игътибар итегез, анда соңгы вакытта мәгълүмат тутырылганмы, яңалыклар бармы? Һәм инде бар яңа үсеп килүче сайтлар бар, динамикасын күрәбез, күзәтәбез, сайт эшли, ул популяр, без генә түгел, кешеләр генә түгел, аны эзләү системаларында тикшереп тора, анализлап, анда роботлар бар, краулерлар һәм башка шундый пауклар, үрмәкчеләр инде эзләү системаларының. Аларда әгәр дә сайтка материал даими урнаштырылып бара икән, ул аны ешрак карый, ешрак аның дәрәҗәсен күтәрә. Шуңа күрә без инде техник яктан карап, бу яхшы сайт булса да, соңгы вакытта, мәсәлән, безнең шундый яхшы шәхес булырга мөмкин, әмма ләкин менә дигән язучы булырга мөмкин, әмма дә ләкин без аның турында гел сөйләп, күрсәтеп, аның шигырьләрен, әсәрләрен яздырмасак, без ул шәхесне онытырга мөмкинбез. Шуңа шикелле бу сайтларда онытылырга мөмкин. Шуңа инде сайт ясагансыз икән, аны киләчәккә план белән, стратегия белән ясарга кирәк, һәм инде сайтка мәгълүматны тутырып барырга тырышырга кирәк. Җавап бирә алдыммы?
Сезнең хәзер тел эчендә берәр исемләр, исемлекләр юк микән соң безгә менә шушы проект безнең конкурста җиңгән иде һәм сез аның белән бүген дә ничек пользуетесь дигәнләре кулланасыз әйе. Мөгаен шул Татар информ. Идел яшьләре үзәк сайты, Идел сайты, алар X2 сайт бөтенләй. Ялкын сайты, ну монда артык минем субъектив әйберләрем булырга мөмкин. Шуңа күрә шактыен карыйм, чөнки бу татар интернеты, татар сайты. Мин хәтта айга бер тапкыр булса да кирергә тырышам үземнең шушы конкурсның сайтына. Бу сайтлар исән микән, үлгән микән кирип, һәрберсен кирип чыгам. Бу беренчедән аларның пашчамыз кешеләр кергән саен арттыра. Икенчедән минем үземнең шәхсән рейтинг булдырыла. Шушы сайтлар буенча инде конкурста катнашырга гариза килә икән, мен инде бу сайтларның 90-95% инде беләм. Чөнки алар күпмедер еллар ясалган, эшләгән һәм аны үсешен кирип карыйм, һәм инде гаризаны кабул итәргә тырышам. Быел менә Рөстәм әйтте, исключение чыгарылма булгандыр инде. NS портал дигән шундый социаль челтәр бар укытучылар өчен. Без инде ВКонтакте, Инстаграм һәм башка шундый социаль челтәрләрендә кабул иткәч, аларны кабул иттек. Әмма дә ләкин ул бары тик социаль челтәр генә. Бу укытучының үзенең булган мәктәптә яисә башка җирдә хезмәтен генә күрсәткән, интернетчы буларак, сайт авторы буларак аның хезмәте бик әз. Шуңа күрә без аларны бик түбән бәяләдек, аларның призлы урынга эләгүе юк диярдек. Шуңа күрә Белем җәүһәрләре дөнья күләм бәйгесендә үз сайтын ясап, инде интернет технологияләрен белеп, аның контентын, эчтәлеген тутыра алган кешеләр генә, сыйфатлы материал белән тутыра алган кешеләр генә призлы урынга эләгә ала. Һәм инде беренче, икенче урыннарны эләгергә мөмкин шундый сайтлар, алар үзләренең сайтларын танытырга тырышалар. Продвижение, аны таныту дип әйтгәндә без менә бу бик мөһим әйбер, чөнки бер үк яңалыкны, мисал өчен, белем җәүһәрләренең финалистлары турында хәзерге вакытта 15 газета, журнал үзенең сайтында урнаштыра, сездән алып тагын 100дән урнаштыра, әмма дә ләкин шушы 100 материалның кайсысы иң беренче чыгачак яңалыкларда. Бары тик шунысы, кайсыгызның издание, үзегезнең сайтыгыз шушы эзләү системалары өчен көйләнгән, эзләү системалары өчен ачык һәм кулланучыларыгызга сез бу мәгълүматны күбрәк таратасыз. Менә бик күп әйберләрне исәпкә ала, монда саный башласаң бик кеше белгеч булырга кирәк. Без инде киләсе елларда жюрины тагын камилләштерергә тырышабыз, үзебездә камилләшә барабыз. Рәхмәт. Бүләкләргә килгән чагында безнең иң беренче бүләкләребез 2010 елда без бүләк иткән идек беренче урыннарга 17 китап. Ул вакытта безнең шундый ярдәм булды Татарстан китап нәшрияты, Яз нәшрияты һәм башкалар. Без әкрен-әкренләп инде интернет бүләкләргә, IT бүләкләргә күчә башладык. Гади флешкалардан алып, без инде бүләк итә башладык ноутбукларны. Менә быел да гран-приларга һәм башка шундый дәрәҗәле урыннарга без ноутбуклар бүләк итәргә тырышабыз дип уйлыйбыз. Безнең электрон китаплар бүләк ителгән бар, безнең планшетлар бүләк иткәнебез бар, безнең смартфоннар бүләк иткәнебез бар. Күп әйбер бюджеттан тора. Без инде Татар интернетын үстерү ул фонд, некоммерческая организация, коммерцияле түгел. Шуңа күрә без шушы спонсорлар ярдәменә, дәүләттән ярдәмгә ихтыяҗыбыз бар. Никадәр безнең шушы ярдәм зурак булган саен, без шул кадәр зурак бүләк бирә алабыз. Рәхмәт. Кызганычка каршы безнең матбугат конференциясенә бирелгән вакыт чыкты. Журналистларның сораулары калган булса, менә спикерлар бүлмәсендә ул сорауларга җавап ала алырлар. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, сезгә барыгызга да уңышлар. Тута, хәзер. Безнең шушы исемлек кемнәрнең финалга чыккан икәнен мин махсус шушы минутны көттем һәм онытып җибәрә яздым. Татнатны үстерүнең фойны конкурс харайтым. Белем җәүһәрләре бәйгесенең сайтында безнең исемлек инде әзер, ул әле бастырылмаган иде. Менә хәзерге минутта мин әлеге конкурсның финалистларын игълан итәм һәм конкурс.билем.ру адресы буенча әлеге яңалыкны кирергә һәм инде исемлекне күрергә мөмкин. Буквально 1 минуттан, хәтта иртәрәк тә.
Булды барлык безнең мәгълүмат урнаштырылды. Конкурс.билем.ру адресы буенча рәхмәт итегез. Конкурсантлар, финалистлар белән таныша аласыз. Рәхмәт. Кем беренче яза инде хәзер? Җибәрегез тизрәк.